Хәерле көн, Татарстан. Саулармысыз, кадерле телевизор караучылар. Бүген 9 июнь иртәсендә мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы эш көне телибез. Җәй юбилейлар чоры дисәк, бер дә ялгыш булмас. Тапшырыбыз кунаклары матур гомер бәйрәмнәрен билгеләп үтүче шәхесләребез. Бүгенге кунагыбыз Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрының улпат шәхесе, Татарстанның ат казанган артисты Әлфия Хәсәнова бу көннәрдә үзенең 70 яшьлек юбилеен билгеләп үтә. Әлфия Якуб кызы Хәсәнова 1952 елның 5 июнендә Саба районы Шәпки Саба авылында туа. Урта белем алганнан соң Казан мәдәният һәм сәнгать университетының режиссерлар әзерләү бүлегенә укырга керә. Аны уңышлы гына тәмамлап, туган ягына әйләнеп кайта һәм Саба яшь тамашачылар театрына нигез сала. 1979 елда Әлфия Хәсәнова Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрына артистка итеп эшкә чакырыла. Ул биредә беренче рольләре аша ук үзен чын-чынлап таныта, тамашачылар мәхәббәтен казана. Әлфия Хәсәнова Татарстанның ат казанган артисты. Әлфия ханым, исәнмесез? Хәерле көн. Хәерле көннәр барчабызга. Чын күңелдән сезне матур гомер бәйрәмегез белән котлыйбыз. Сезгә озын гомер, нык сәламәтлек һәм әлбәттә иҗади уңышлар телибез. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Әлфия ханым, сез инде тамашачыларыбыз яратып өлгергән, безнең яраткан артисткабыз. Һәм сезнең турыда менә инде тапшыруга әзерләгән вакытта шундый бер мәгълүмат таптым әле. Сезнең театр артисткасы булу теләге шул кадәр көчле булган ки, сез хәтта өйдән дә рөхсәтсез чыгып киткәнсез икән, әйеме? Әйе, ул вакытларда бик артист булган кешеләрне өнә бетермиләр бит. Әни әйтәдер, "И кызым, пүштә күрен бит ул", дип әйтәдер. Аннан соң инде мин театрда эшли башлагач, ул әйтте: "И, син шулай бөтен дөньяларны гизеп, карап күреп йөрисең, әле аны диде кешеләр акча түләп тә барып карап бетерә алмыйлар син күргәнне", дип. Ул инде күрәмсең үзен шулай юаткан. Ә кем итеп күрә иде соң әнигез сезне? Минем әни укытучы булды, 46 ел балалар укытты. Мин үзем дә әнидә укыдым. Аның мине инде дәвамчысы укытучы итеп күрәсе килгән булгандыр. Аның бик тә мине университетта укытасы килде. Мин менә анда укымадым шул инде. Театр юлын сайладыгыз. Инскультурга укырга киттем дә. Ну, шулай язган булгандыр инде. Шулай язган булган. Менә әнигез 46 ел укытучы булып эшләгән, ә сез 43 ел Кәрим Тинчурин театрында безнең инде әйдә баручы артистларыбызның берсе. Әлеге театрга сез 1979 елда эшкә килгәнсез. Шулай. Әле ул вакытта мин театрга эшкә килгәндә безнең театр теге күренекле Кремльнең сәгать астында күчмә театры булып эшли торган идек. Әйтәсем килә, менә бу залларны тутырып килгән бүгенге тамашачыларыбыз, улар инде без тәрбияләгән тамашачылар бит булар дип без горурланып әйтә алабыз. Менә ул чорда әле менә театрга эшкә килгән мәлдә нинди рольләр эләгә сезгә? Ул вакытта ничек дип әйтим, бөтенебезгә дә рольләр менә көтеп кенә торадыр инде. Чөнки анда менә яшьләр, бик иркә яшьләр эшләп китә алмадылар. Киткән кешеләр дә булды. Клублар салкын, автобуслар салкын, кай вакытта машиналар карларга күмелеп шунда туктап калган чаклар була. Трактор чаналарыннан төшеп, ат чаналары белән барган, өскә тулыплар киеп, ат чаналарында утырып барган чакларда булды инде. Клубка килеп керәсең, клубның пишмакларына тирә-ягына карасаң, йолдызлар җимелдәгәндәй, ап-пак кар бөртекләре сиңа карап елмаеп тора. Син шунда нинди ролең нинди инде? Күлмәк, кыска җиңле күлмәкме, озын җиңле күлмәкме? Анда инде колын киенеп уйный торган артистлар бәхетле булды. Кыска җиңле чыныгу узгансыз сезгә. Шыныгу булган инде ул безнең өчен. Шулай булга карамастан, мин бик яраттым. Мин бүген дә бик яратам. Мин бик яратам үзебезнең театрыбызны, үзебезнең артистларыбызны, үзем уйнаган бүтән рольләремне бик яратам. Менә әйтәләр бит, ул эшеңне яратып эшләү ул ярты бәхет инде. Дип әйе.
Менә бүгенге көндә дә сезнең бик матур спектакльләрегез чыгып килә иде. Әлбәттә. Өзелгән яфраклар, мәхәббәт баскычы шулай бит. Шашын җир безнең халык бик ярата. Безнең спектакльләр, Аллага шөкер, чыгып торалар. Тамашачыларыбыз карап тора. Теге нәрсә диләр әле, кайнар табадан төшкән коймаклар сыман. Ашап бетереп кенә барсыннар. Менә безнең телевидениеның алтын фондында сез уйнаган бик хисап спектакльләр саклана. Шулар арасында Өзелгән яфракны әйдәгез бер карап тигәле. Шулда бармы ни? Әйе. Әнекәем. Эшең беттеме? Йә, утыр әле монда, утыр. Сөйләшергә рәхәтләнеп, атымында әнә юнәп сөйләшергә кеше калмады. Син яхшы кеше. Әнә. Алкашларына һаман хөкем сөрә. Алар юксы. Алар инде иблисләр саклыйдыр. Төне-көне эшәләр. Ишектән саклыйлар. Дәсәни ташлыйлар, әнә йомышлап та куялар. Артларыннан җыеп бетерә торган түгел, шылканыш. Ярыйсың бар. Монда сиңа хәтле әллә ни хәтле халык дворник булып эшләде. Түзүлүкләре җитмәде. Син сабыр. Әйе, Аллаһ ярдәм бирсен инде сиңа. Эх. Телең юкшы. Телең булса рәхәтләнеп сөйләшеп тә бер. Авырдыр сиңа бу дөньяда яшәүләре, әле монда теллеләргә дә аңлашулары бик авыр. Ялгызлыкта кашып шушында чыгып торган була. Монда да сөйләшергә кеше юк. Яшьләр ашыга, картлар да зарданып, шул телевизор карап юалырга гына кала инде. Сиңа ошатлык та юк. Телевизор телсез чокраклар өчен түгел шул. Әйе. Әлфия ханым, сез тормыш баскычыгызның 70-нче катына мендегез. Артыга борылып карасаң, күпме юл үтелгән. Никадәр вакыт узган әйеме? Әмма шулай да сезнең тормыш фәлсәфәгезне ишетәсе килә. Тормыш фәлсәфәсе инде ул бәндә сөйләр, тәкъдир көләр ди. Бөтен үзеңнең хыялланган, бөтен уй фикерләреңнең бөтенесендә үтәп бетергә мөмкин түгел. Әгәр дә менә шушы тормышыңда үзеңнең теләгән иҗатыңда канәгатьләнү табасың икән, бу инде тулайым бер бөтен булмаган очракта да синең тормышыңның 90-100% булмаса да 87%-лары инде аның үтәлгән дип атала. Әлбәттә, гел бөтен мизгелдә дә бер туктамый бәхетле генә булып яшәп булмый. Бәхет ул бары тик мизгел. Менә мизгелләрдән генә тора. Вакытта мизгел, вакыт аяусыз. Бәхетле мизгелләр алар барыбер үтеп китсәләр дә хәтердә кабат-кабат кайтып, яңарып, шул бәхетле мизгелләрне искә төшереп бәхетле булырга мөмкин. Бәхетле мизгелләрегез күп булдымы тормышта? Аллага шөкер, әз булды дип әйтә алмыйм. Аннары соң бит әле ул кайсы мизгелне син бәхетле итеп тоясың. Шушыны бит әле тоя да белергә кирәк. Менә мин монда килеп утырганмын икән. Минем бүген менә тамашачыларым белән мин аларны күрмәсәм дә, ул инде барыбер алар белән очрашу. Шулай ук бу бәхетле мизгелләрнең бер секундымы, минутымы дип әйтәсем килә. Шулай бит. Менә сәхнәгә без чыгабыз икән. Шулай ук тамашачыларның алкышлары, шушы алкыш вакытында кичерешләр, ул шушының хәтле югары дәрәҗәдә була. Аны менә шушы сәхнәдә чыгып баш игән вакытта алкышларны аңлаган, кичергән кеше генә аңлый торгандыр. Әйе, сәхнә бит ул серле һәм сихерле урын. Анда аякка баскансың икән, әйләнә сәхнә, шунда калсаң каласың, калмасаң инде ышып төшеп каласың дигән сыман. Әлфия ханым, әмнәсенең булдымы шулай? Менә шушы рольне уйнар иде, менә күңелдә калган. Алай булмыйча булмый инде ул, Айзилә. Әлбәттә, ул инде дип әйтеп гел шул турда гына уйлап йөрмисең. Ул шулай ук уйлап аласың да, менә мин шушы рольне уйнарыйм дип әйтеп. Әйе, менә без яшь вакытта
біз еш вақытта. Қызыл яулықлы гүзәл кәйгенем деген спектакльләр, ойдын спектакльләре Камал театрында бик зур уңышлар белә барадыр инде. Оннары Анам қыры спектакльында Тулған ай, әйтәсем килә менә ул андый спектакльләр бүгенге көндә инде бик модада дип әйтә алмыйм. Но шулай булса да, менә минем хәзер инде шушы Тулған айны ойный ала торган көннәрем җитте дип әйтәсем килә. Инде бу әлбәттә ул бит артистның үзенең режиссеры булырга тиешле. Синең хыялың, синең уең белән генә түгел. Аннары юк, мин әйтмим. Аллага шөкер, мин рольсез утырмадым. Бик яшь вакытта үтә матур, матур рольләр уйнадым. Инде аннары характерный рольләргә күчтем. Инде хәзер шулай ук үз яшемә туры килә торган тагын матур спектакльләр, матур рольләрем бар әле. Аллага шөкер. Сез бәхетле артист дип әйтергә була. Алланың биргәненә шөкер. Бик зур рәхмәт, Әлфия ханым, бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Тагын бер кат сезне матур гомер бәйрәмегез белән чын күңелдән котлыйбыз. Үзегезгә дә шулай мине юбилеемда онытмыйча чакырганыгыз өчен. Бу инде хөрмәт дип атала. Хөрмәткә мине лаек иткән өчен сезгә дә бик зур рәхмәтләр. Эшләрегездә зур уңышлар насип булсын. Амин, рәхмәт бик зур. Хөрмәтле телевизор караучылар, без тапшыруыбызны дәвам итәбез. Бүген 9 июнь халыкара дуслык көне. Кыш канаты белән кеше дуслык белән көчле дип искәртә халкыбыз мәкале. Психологлар фикренчә, дуслыкның мәгънәсе бик тирән. Ул бер-береңә булышу, ярдәмләшү генә түгел, эчкерсезлек, үзара тугрылык дигәнне дә аңлата. Ел сайын 9 июньдә халыкара архивлар көне билгеләп үтелә. Бәйрәм датасы чираклыгына сайланмаган. Нәкъ менә бу көнне 1948 елда ЮНЕСКО карары белән халыкара архивлар шурасына нигез салына. Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгына багышланган чаралар дәвам итә. Кариев театры Болгар чыры шагыйре Кылгали иҗат иткән ядкарны тамашачы хузурына тәкъдим итә. 15-16 июнь көннәрендә театр сәхнәсендә Юсуф спектакле премьерасы. Бу турыда тулырак студиябызның кунаклары: Россиянең атказанган артисты, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Кариев театрының баш режиссеры Ринат Аюпов һәм театрның әйдәп баручы артисты Алсу Фәйзуллина сөйләп үтәрләр. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар? Хайырлы көн. Кылгалинең Кыйсайы Юсуф китабы әлбәттә инде һәр укучыга таныш әсәр. Һәм сез әлеге премьерда аңа яңаша караш ташларга булгансыз. Менә мин чакыру алгач шуңа игътибар иттем. Музыкаль пластик куелыш. Әсәрнең эчтәлеге нигезе шулай ук каладыр бит. Менә сез игътибар итсәгез, Кыйсай Юсуф поэмасы 700 биттән тора. Ул бик күләмле әсәр. Һәм бу әсәрне театр пространствосынан күрсәтү, ул каядыр бер 3 көнгә сузылыр иде. Хәзерге вазгыятны искә алып, яшьләргә, аларның әтиәниләренә бу әсәрне тәкъдим итәр өчен кирәк иде бары тик поэманың, әйтик, аның фикерләрен күбрәк тамашачыга тапшыру. Бу чиракта менә безнең яшьләр дә, аларның әтиәниләре дә күбрәк теге визуаль сәнгатьне күбрәк яраталар. Ягъни виртуаль пластика күренешләр белән әйтик вакыйгаларны байыткан чиракта менә бу әсәр, дини әсәр яшьләргә, аларның әтиәниләренә бик аңлаешлы булыр өчен, без тәэсир итсен өчен, ягъни аны хәзерге заман күзлек белән карар өчен, менә шундый музыкаль пластик кулланыш белән без спектакльне яңаша тәкъдим итәбез тамашачыларга. Яңаша алым, әлбәттә инде бу тамашачыларга кызыклы формат булачак. Менә артистлар өчен мондый форматта катнашу ничегрәк булды микән? Сөйләп киттегез әле, үзегезнең хис кичерешләрегез белән бүлешегезче. Biz bu спектакльгә яздан ук тотындык. Алай дисәк тә 3-4 ай була инде. Biz пластика белән Марат Казыйханов, ул да булса безнең хореограф. Хореограф безгә
башта тренинг формасында ярдәм итте. Башта бер сәхнәне, икенче сәхнәне куеп карадык. Мәсәлән, иң шундый менә яркий дип әйтим, сон бер сәхнәбез бар безнең, ул ачлык сәхнәсе. Менә сез ачлыкны ничек күрсәтер идегез пластик ярдәмендә? Бу миңа сорый. Әйе, мәсәлән, ниме? Без аны ул вакытта ураза тот. Җавапсыз калды. Әйе. Безгә ярдәм итте, беләсезме нәрсә? Ураза вакытында чыгардык без аны, ул сәхнәне. Менә син үзеңне су эчмичә, ашамыйча ничек үзеңне тоясың, нинди халәттә? Менә пластик ярдәмендә пластик белән без күрсәттек ул сәхнәләрне. Шуңа монда безнең бу спектакльдә сүзләребез аз, ләкин безнең ул хәрәкәтләр, мимикалар ярдәмендә, пластик ярдәмендә халыкка, тамашачыбызга күрсәтәчәкбез. Пластика булгач, монда бик шәп музыка да булырга тиеш. Менә бу иҗат группасында Юсуф Бикчәнтәев исемле яшь композитор бик матур көйләр язды, махсус бу спектакль өчен. Аның көйләре теге фон өчен генә түгел, аның көйләре образ буларак спектакльдә яңгырый. Ягъни теге менә әлеге дә баягы мәхәббәт сәхнәсеме, ашлык сәхнәсеме, яисә Юсуф үзенең агаларын кичергәндә нинди хисләр, нинди дулкында ул яшәй өчен ачыклар өчен Юсуф Бикчәнтәев бик үзенчәлекле шундый музыка язды һәм бу яшьләр өчен бигрәк тә электрон музыка бу. Бу классик кулланыш түгел, монда бүтән жанрларның синтетик бер үзәге табылган, шундый көтелмәгән музыка булачак әлеге спектакльдә Юсуф Бикчәнтәевнең. Менә алсу әйтеп узды Марат Казыйханов, чыннан да хореограф бу командада, иҗат командасында. Шулай ук бу иҗат командасында инде алтын битлеккә лаек булган рәссам Фәгилә Сельская киемнәрне, гадәт костюмнарны уйлап тапты һәм аның тегелешен теге төрки дөньясына уртак бер теге сыйфат итеп күрсәтте. Гади генә спектакль түгел бу, аның хәтта фәнни консультанты да бар икән, әйеме? Дөрес әйтәсез. Ул да булса Рауил Гайнетдин һәр эшләгән эпизодны видеога төшереп Рауил хәзрәткә аны җибәреп, аның фикерләрен белү бик мөһим иде. Ни өчен? Әлбәттә, динебез турында. Әлбәттә, бу безнең урыф-гадәтләребез турында күбрәк әйтик фәнни яктан. Әлбәттә, Рауил хәзрәт үзенең бик матур киңәшләрен бирде һәм без менә шуңа күрә спектакль теге светский яктан да һәм шулай ук дини яктан да бик камил булырга тиеш. Әйе. Һичшиксез инде уңышлы булсын, без инде түземсезлек белән 15-16 июнь көннәрендә әлеге премьераны көтеп калабыз. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле кунаклар, бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Инде без барлык тамашачыларны әлеге премьерга көтеп калабыз. Бүгенгә шулар иде. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз.